Assalamu alaikum, muhterem millettaşlar. Siz Tatarlar tapşırığın qarıysız. Her gün sayın biz sizinle millettaşlarımız tırmışında bulgan vakiqalar bile tanıştırıp barabız. Studiyada men İnsaf Abdullah. Bugünkü programmıda. Qazanda Tatar tili hem edebiyeti boyunca 6-nçı xalqara olimpiada uzdı. İng zor şartlığa şunda kelip, ikinci yanı kişilerle tanışıp, yanı dostlar işləb. Svetlo ülkesinde uzışan Tatar tiyatrları festivali uzdı. Ferişte spektaklında oynauşı hanım Gariya Padibeti gindi bütün halkını oyaqqa bastırdı. Urmay Zəlide avulunun yüzük qaşı Şuvarstandan Gülüya Sadıkova. Həmində əlbəttə Urmay Zəlide festivalinin tüp səhnə tutuşları Ul Mişer ansambli. Салават Көпірі үлкі этнографик фестиваль халықларыны бірләштіре. Оренбургтан мақсус репортаж. Топшыруыбыз озағында тарихи кадр сәхифесі. Оларыны татар тіліне һәм татар әдебиетіне болған мәхәббәт хисләре бірләштіре. Қазанда татар тілі һәм әдебиеті бойынша халықара олимпиада уза. Татарстан башқаласында инде 6-нчы тапқыр үткәрелүче әлеге бәйгедә Татарстан һәм Россия төбәкләреннән генә түгел, шулай ук Финляндия, Төркия, Казахстан, Япония, Эстония, Азербайджаннан һәм башка чит илләрдән килгән укучылар, студентлар үзара көч сынаша. Бәйгенең катнашучылары, оештыручылары белән Роза Әдиятуллина аралашып кайтты. Татарстан Республикасы Россия төбәкләрендә һәм чит илләрдә белем алучы укучылар һәм студентлар Казан халкын сәламлый. Бөтен татарның мәркәзе булган Казанга ашкынып килә алар. Татар теле һәм әдәбиятыннан 6-нчы халыгара олимпиада биремнәре дә куркытмый үзләрен, чөнки бирдә алар ярышып кына калмыйлар, ә ана телендә аралаша, дуслашалар. Әлеге бәйгедә Татарстан һәм Россия төбәкләреннән генә түгел, шулай ук Эстония, Казахстан, Азербайджан, Төркия, Франция, Финляндия һәм башка чит илләрдән килгән катнашучылар үзара көч сынаша. Минем янымда хәзер менә Финляндиядән килгән катнашучылар басып тора. Шунысы кызык, алар русча сөйләшә белмиләр. Алар бары тик татарча гына аралашалар. Исәнмесез? Исәнме? Иң зур шатлыгы шунда килеп, икенче яңа кешеләр белән танышып, яңа дуслар эшләп. Менә Узор инжар, инзор шатлыга шунда. Ирина, сезге нәрсә белән ошый бу олимпиадада катнашу? Миңа бик ошый күрергә нинди күп монда балалар бар, кемнәр чит илләрдән дә килгән монда да яшәүчеләр, теге татарча нинди яхшы белә, һәм инде дуслар инде табарга да ул инде шундый бик зур шатлык монда. Казан миңа бик ошады, театрлар бик матур, зур затлылар, һәм монда яңа дуслар да бар, килде, татарча сөйләп булалар белән. Түркиянең Стамбул шәһәрендә яшәүче Алия дә кечкенәдән үк татар халык җырларына гашик. Татарша олимпиаданы былтырларда 2 ел элек апам катнашкан иде. Аның өчен өйрәндем. Апам барган өчен миңа да апам үрнәк булды. Мин дә монда килдем. Татар Миша Олимпиада әһәмиятле, чөнки монда яңа татарлар белән танышабыз. Безнең кебек чит илдән килгән, или Татарстанда яшәгән яңа кешеләр белән танышу һәм татарча аралашу әһәмиятле. Ә менә Японияның Канагава шәһәреннән килгән Чихиро Тугучи татар телен үзе теләп өйрәнә. Аңа ана теле сайты ярдәмгә килә. Бүгенге көндә ул 6 телдә камил сөйләшә. Телләр өйрәнергә яратам һәм Токиода татар теле дәресләре башланганда мин шунда катнаштым. Һәм шуннан соң мин сәбәп белмим, ләкин миңа татарча бик ошады. Быел Татарстан Республикасының Мәгариф һәм фән министрлыгы оештырган татар теле һәм әдәбияты буенча халыкара олимпиада 6-нчы тапкыр үткәрелә. Берничә этапта узучы әлеге бәйгедә 13 чит ил, 26 Россия төбәкләреннән барлыгы 450-дән артык укучы катнаша. Менә бу берничә баскычны үтеп килү, ул инде катнашучыларның белем дәрәҗәсендә, әзерлек дәрәҗәсендә бермә-бер күтәрә. Быелгы олимпиаданың үзенчәлеге, быел бигрәк тә нык әзерлекле балалар, бигрәк тә без инде көтмәгән идек чит илдән шушылай балаларның татар телен тирәнтен белеп, тирәнтен әзерләнеп һәм шын күңелләре белән килгәне бу безнең өчен бик зур сөенеч.
Біздің бейтәлі республика жетекшілігі де шетілден қойтымы қазір. Мүнәсәбәтлер орнаштыраларымы. Біздің елді шетілдерден яңа тәгі предприятия, ұйышмалар барлыққа келе. Біздің кілер шетілге шеға. Мүнәшушы мүнәсәбәтлерді менімше ол тілібізді, милетібізді туанытуға зор итергіш ясы. Татар тілі хәм әдәбиаты бойынша Халықара олимпиадада хәтта роботларда татарша сөйләшә. Таныш булыгыз, бу кызның исеме Хава. Хәм Нияз, әйдә таныштыр әле аның белән. Бу русча тел әйткәндә исеме Ева бу роботның, татарча тәрҗемәсен Хава дип аталар инде. Бу безнең лицейдә эшләнгән программаның бер төре. Аны бик ясау авыр икән. Хәзерге аның бөтен детальләре башка төрлеләрдән кайткан робот. Шулай ук аны төрле хәрәкәтләргә өйрәтеп була. Ул бұрылырға башын көтәргә сөйләшә дә ала. Рәхмәт. Әйдә сөйләштерәбезме? Әйдә сөйләштерәбез. Синең турында сөйләшәм. Ява минем турында сөйләшәм. Ява, әйдә Нияз турында сөйләп кич. Исәнмесез. Барыгызга да хәерле эш сәгатьләре телим. Нияз ул бик тыйнак егет. Әле барысында сөйләп бетермәде. Ул башка фәннәрне дә тырышып үзләштерә. Татар телен яратучы бу егет-кызлар булганда милләтебезнең киләчәге өметле. Әнә роботларны да татарча сөйләшергә өйрәткәннәр. Планнары да зурдан. Чит илләрдә гомер итүче милләттәшләребез дә сөендерә. Ана телен саклап, яклап яшиләр. Безнең Эстониядә 2000-гә якын татарлар яшиләр. Без үзебезнең телебезне саклыйбыз. Күбрәк сөйләшәбез туган телебезне. Иде сөйләшәбез татар телендә. 3 көн дәвамында барган татар теле һәм әдәбияты буенча халыкара олимпиада бары күркәм хисләр генә калдырды. Ә бу халкыбызның киләчәге якты дигән сүз. Роза Диятуллина, Татарлар, Казан. Свердлов өлкәсенең Красноуфим шәһәрендә һәвәскәр театрларның 5-нче төбәк фестивале узды. Әлеге көтеп алынган, яратып оештырылган шарага өлкәнең күп кенә район авылларыннан үзешчән артистлар җыелды. Уралдағы хабарчыларыбыз белән бергәләп әлеге фестивальга сезне дә чакырабыз. Светлау өлкәсендә үзешчән татар театрлары фестивале инде 2011 елдан уздырыла. Беренче оештыручылары Первоуральск. Быел эстафетаны Красноуфим шәһәрендә яшәүчеләр алды. Монда халык театры коллективы булса да, фестивальне уздыруда артык үзгәрешләр күренмәде. Проблемалар нәрсә? Җитми безнең режиссерлар. Белемле режиссерлар. Үткәрелми безнең шәһәребездә семинарлар алар өчен махсус рәвештә. Әгәр дә безнең Екатеринбург шәһәрендә үткәрелсә, хотя бы елына бер мәртәбә, 2 елга бер мәртәбә шундый профессионал урында семинарлар бик яхшы булыр иде. Алар русча әйткәнчә, үз боткаларында үзләре пешәләр, менә авылларда тырышалар. Кешеләрнең клубка йөрисләре килә. Барлык кеше дә җырларга биергә белми, ә сәхнәгә чыгасылары килә. Башка еллардагы кеби күк сәхнәдә төрле телевизион тапшыруларының күчерелмәләрен генә күрергә була иде. Конкурсның таләбе буенча быел да мөнәҗәтләр уку куелган. Ни өчен ул нәкъ менә театр конкурсында булганын ачыклый алмадык. Оештыручыларны сәхнәдә генә күрдек. Ашынайда, кай чагында, мин уларны икешене, ишендә күрәм. Беләсезме, чынлап күрәм. Энемдә Ес кыяфәтен бер кабатта күрмәсәм дә, төшемдә аерылыша чынлап күрәм. Әлеге үзешчән театр фестивалының лауреатлары дип һәм халык театры дәрәҗәсенә Красноуфим һәм Әҗегел театр төркемнәре лайык булды. Башкару осталыклары төрлешә билгеле инде. Беләсезме, искиткеч исне китерә торган итеп уйнаганнар менә миңа бик нык ошады Красноуфим мәдәният йорты каршындагы театраль коллектив һәм Әҗегел. Икесе дә халык коллективлары, билгеле инде алар менә артистлар йөрәкләрен биреп, образга кереп, шыншындап уйныйлар һәм мәгънә. Спектакльләрдә мәгънә бар. Ул халыкны тәрбияли торган, кайсы бер җирдә күз яшьләрен чыгара торган. Фәрештә спектаклендә уйнаучы ханым Галия апа дип әйтегенде, бөтен халыкны аякка бастырды. Татарстаннан читтә туган телебезне ишетү алтынга тиң дигән сүзләрне еш ишетергә туры килә, ләкин ни кызганыч, Красноуфимск ял үзәгенең буш тамашачылар залы моны исватламый. Киләчәктә дә фестивальнең оештыру дәрәҗәсе конкурсантларның репертуары үзгәрмәсә, Свердлов өлкәсе татар үзешчәннәр театр форумы тарихта гына калыр кебек. Ләйсәнә Садретдинова, Әлфия Габдушева, Татарлар, Свердлов өлкәсе. Хөрмәтле тамашачылар, сез халкыбыз тормышына багышланган татарлар тапшыруын карыйсыз.
алдағы минутларда. Урмай Зәлиде ауылының юзік қашы Шуарстаннан Гүлия Садыкова. Хәмінді әлбәттә Урмай Зәлиде фестивалінің түп сәхнә тұтушылары ол Мишер ансамбле. Салават Көпірі үлкі этнографик фестиваль халықларыны бірләштіре. Оренбургтан мақсус репортаж. Топшыруыбыз озағында тарихи кадр сәхифесі. Шуарстанның иң матур татар ауылларының бірсі Урмай бұл. Әлігі сала ойлап түгіл, күнліп үсә десек елғыш болмаз. Бірсінен бірсі зотлы үртлардан көзілер қамаша. Тұрыш татар халқы, рухи дүниесі да бай. Ғадетте бұл ауылға бізні түрлі мәдәни шаралар алып келе, бұл юлы да ескерме болмады. Инде 6-шы топқыр ұздырылушы Урмай Зәлиде халықара Түркі Дүния Традицион Мәдәниеті фестивалінде біз. Ешкін, бірінші күнді біз аның Чуастандағы ешеуші татар ауыларыны айырым үзлігіне бір жиып, шында фестиваль форматы көрәбіз. Әйкінші күнді енді біздің Ульян үлкесі, біздің күшілеріміз, біз бұйыл Ульяннан сайлы болдық. Әшінші күнді енді үлкені бұйыл Алла бұйылса конкурс болачақ, хәм енді аннан сың кешен ғалы концерт. Ошылы тонтанасы тотар рус шуаш тілеріндегі шығыш білен башланып кетті. Фестивальге Шуарстанның Комсомол районы башлығы, Урмай ауыл жерлігі жетекшісі, Урмай ауылы мүхтәсібі де келген еді. Олар да қатнашушыларыны сәлемлеп, ең ізгі тілеклерін жеткірділер. Вот этот фестиваль как раз даст нам еще сплачиваться вместе. И надеюсь, благодаря этому фестивалю у нас еще крепче станет наша дружба между регионами, между странами. Шахабдин Маржани хазратларының шундай сөздері бар. Әгер дейір, тілімізді ұнытсақ, кәмдаш ұлайып біз ұнытсақ, ғырып қадақтарымызды, кәмдаш ұлайып үнді ұнытсақ, біз киімлерімізді, бұл вақытта милләт жуалыр дейір. Біздің милләтіміз татар милләт, әлхамдулиллаһ шүкір. Аллаһ тәғала әлде милләтімізді қиямат күніне қадар кетірмесін, татар милләті хаман болсын. Биыл Урмай Зәлиде фестивалі Шуарстан Республикасы іштимағи мәдәни тұрмышының 30 йыллығына, жерлі милли мәдәни мұхтариятның 10 йыллығына бағышлана. Фестиваль Шуарстан Республикасы татар милли мәдәни мұхтарияты тілегі білән Татарстан, Шуарстан Республикаларының мәдәният министрліклары, Татарларының милли мәдәни федераль мұхтарияты, Шуарстан Республикасының іштимағи мәдәни үзәкләре, бүтін дүния татар конгресі, Шуарстан Республикасы халықлары ассамблеясы ярдәмендә ойыштырыла. Бұйыл фестивалінің бірінші турында Россиінің 30 түбәгіннен 6 шет елден 700-ге яқын кіші қатнашқан, ә екінші турда 11 түбәктен 400 кіші 7 номинацияда күш сынашалар. Үлкен замандағы аутентик формадағы фольклор, һәм бүгінге уже сәхнәләштерілген этнофутуризм бойынша ике юнәлеш. Ана бию бойынша енді белгілі. Биюда енді ол біздің икеге бөлінә, бірсі фольклор бию бойынша, бүгінгісі ана сәхнәләштерілген бию. Анасы инструменталь музыка. Яңа номинация ул фәнни хизмәтләр. Төрки халыкларның иҗатына багышланган фәнни шундый докладлар. Анасы безнең тагын бар живопись, рәсем буенча һәм декоратив эшләр буенча безнең тагын бер номинация бар. Қатнашушылар түрлі еш категориясында, олар білен даралашып, тонышып алы ғалі. Бұл біздің сәнгәт мәктәбінде еруші, хор классында еруші, шылай фольклор бөлігіне еруші, тамчы ансамбілі, енді бұл егітлер қызлар біздің 5-ші ел ерейлер. Біз бүгін гармончы деген жүрні жүрлі біз кәм Мишерский бүйіне бейбіз. Ишбалтай ауылынан язгілерім ансамбілі. Біздің ансамбль бізәлі еш болуға қарамастан, мені енді ятауларыда чығып берейбіз. Репертуар бізді бік көп халық жырлары. Ансамбль бізді мені 2 чуваш қызы да бар.
Шулай ук татарча матур жырлыйлар. 24 ел була инде Эчбалтай ауылында турам. Бир сүз дә белмәгән идем татарча. Мин беренче воспитатель булып килдем. 20 лан иде. Берсе дә чуашча да белми, русча да белми. Алар беле кирәк булды шулайның арасын. Әкиятләрдә сөйләргә тотындым, җырларда әрәнергә тотындык. Һәм инде әлбәттә Урмай Зәлидә фестивалінің төп сәхнә тотучылары ул Мишер ансамбле. Үзебездә булган җырларыбызны әлбәттә тәкъдим итәбез. Рияңа җырыбыз бар. Ай зар зария дип атала. Инде безнең Нижгар мишәрләренең җыры, уен җыры. Менә шушы җыр белән инде бүген халыкның күңелен ачарбыз дип уйлап торабыз инде. Җиңүчеләрнең исемнәре 26 апрель көнне билгеле булачак. Алар менә шушындый махсус әзерләнгән сыннар һәм истәлекле сәгатьләр белән бүләкләнәчәк. Ул гына да түгел, лауреатлар 7 июль көнне Шабаксар шәһәрендә узачак федераль Сабантуйда чыгыш ясаячаклар. Гүлия Садыйкова, татарлар, Урмай ауылы, Чуашстан. Милләтне саклау, балаларны барлау, аларның күңелендә яктылык ырлыгын үстерү. Буларны барысында Оренбургта оештырылган өлкә этнографик фестиваль берләштерде. Оренбург өлкәсендә 126 милләт гомер итә. Алар арасында сан буенча татарлар икенче урында. Юбилей фестивалендә мәктәп укучыларыннан һәм төрле милләт балаларыннан дистәдән артык коллектив катнашты. Шуларның ишесе татар авылларыннан. Әлеге балалар үз авыллары, гореф-гадәтләре турында сөйләде. Мастер-классларда үзләрен сынады, үзенчәлекле бүләкләр алды. Фестивальдә катнашучылар белән безнең хәбәрчеләребез дә танышты. Игерме үшінші тапқыр өткерілген Салават Көпір есімлі этнографик фестивалендә үлкенің 17 балалар коллективы қотнашты. Шул есептен казаклар, татарлар һәм қозақлар. Олар үз халқы ижаты күргәзмәләрін, ошларын, кейімләрін алып келген иде. Милли ұйынларын да күрсәтті. Тіпі іштірушылар шәрінің Пленички есіміндегі яшлар һәм балалар ижат үлкә сарайы хызмәткәрләре. В этом году первый раз мы сделали конкурс сказителей на лучшего рассказчика сказки, былины на национального фольклора. Әлеге фестивальнең кыйммәте дә шунда. Ул өлкәнең төрле районнарында яшәүче балаларны берләштерү белән бергә, аларның халык көйләрен башкаруда, шагыйрьләрнең шигырьләрен ятлауда, мөнәҗәтләрне башкару өстендә эшләнеп килүдә. Булар барысы да Салават Күпер фестивалендә. Сөембикә атым, Нугай затым, Гайда минем яшь дәүләтем, Сабы шагым, нурлы езем, Мырза кызы булган вакытым, 18 яшьләрем туган шакларымда, Хан хатыны булдым, Ата-ана хакларында. Татар авылларыннан килгән коллективларны шәһәр татар оешмасы да игътибарсыз калдырмый. Бүген монда 3 районнан безнең балаларыбыз катнашат. Ул Биләевка районы Алабайтала авылыннан, Сакмар районы Татар Каргалысы авылыннан һәм Әсәкәй районыннан. Балаларга кичкене генә бүләкләр алып килдек. Татарстаннан читтә яшәп тә, татар авылын аның гореф-гадәтләрен, телен саклап калу теләге зур көч сорый. Татар Каргалы музеенда экспонатларны җыю савыт-сабадан башлана. Бүген дә чәй эчәргә мөмкин булган самовар үзендә хатирәләр саклаучы борынгыларына заманашлары дәстәле. Мәктәпне укып бетереп чыккан Фаузия Валиева шигырьләнә, колфаклар уясы үз кулы белән, олкалар, шуларны да менә алып килдек. Ел саен татар халкы фестивале булганда татар халык киемләрен курчакларга кигереп, балаларга алып чыгып, шуларны да алып килдек. Татар Каргалы шәһәрдә иң якын урнашкан татар авылы булса, Әсәкәй Татарстанга чиктәш район дисәк тә ялгыш булмас. Төбәктә дә татарлар иң күпләп яшәгән район санала. Әсәкәй районындагы бер дистәгә якын татар авылларында 12 меңләп яшәгән халыкның үз гореф-гадәтләренә тугры булып калуларына тагын бер үрнәк. Оештыручылар белән сәнгатькәрләрнең максатлары уртак.
музей экспонатларын алып келдік, хәм татар халық ашларын, аны инде балалар үзләре, хәм ата-әйнәләр ярдәмендә әзерләдек. Хәм инде бунда үзебезнең фольклорыбызны күрсәтергә дип келдек. Олабайтала олы, Билеевка районында урнашқан тарихны һәм тілні сақларға тырышушы бірдәмір татар ауылы. Мұнда туған яққан мұхаббат кіші яштан тәрбиеләне. 400-ләп халқы мәктәбінде небары 30-дан артық оқушысы бар. Музей экспонатларын ауылдашлары дисте йыллар жия. Оренбург өлкәсенең һәр татар ауылындағы кебек үк Олабайтал хатын-кызлары нинди өлкәдә эшләүләренә карамастан шәл бәйли татар ашлары серләрен яш буынга өйрәтә. Әпкелдік, бәрәпәш, үш пішмақ, құймақ, бәліш. Фестивалінің жүри ағзасы Перегоды Бауылар фольклор ансамблі жетекшісі бұрынғы қол үшіләрі коллекциясын тұплый. Бұй ұланы Олабайтал мәктәбі музейінде соқлана тұрған 20-ші ғасыр башы шегуі қызықсындыра. Я вот нашла вот такую вышивку. Это явно была или подушечка, потому что вот на шерстяной такой тонкая шерсть, на ней вышивалась. Вот, и, конечно, очень интересный орнамент. Он меня заинтересовал, потому что сразу видно национальную принадлежность этой вещи. Жюри әгъзаларын барысы да кызыксындырды, чөнки олар арасында музейларда хезмәт куеп, милләт хазиналарын өлкә буенча туплаучылар иде. Төрле милләт киемнәрендәге курчаклар аеруча кызыксындыру тудырды. Кемдер йорт җиһазлары белән саклана, күпләрне кул эшләре, иске фотолар гаҗәпләндерә. Балалар төрле мастер-классларда да катнашты. Мәсәлән, бүтән игътибарын шүлмәк ясауга юнәлткән Илнар Рахматуллин. Татар Коргалысында әлеге эш белән шөгыльләнүчеләр юк, бәлки ул беренче булыр. Алда үткәрелгән бәйгеләргә дә нәтиҗәләр ясалды. Җиңүчеләргә җәй айларында Кара диңгез буйларында ял итү өчен юллама. Безнең мәктәп балалары "Ратник чистой души" дигән конкурста катнаштылар. Бу конкурста 10 бала катнашты. Шуның өчәве беренче, икенче, өченче урын алдылар. Мухаммеджанова Ильвира беренче урын алды, һәм ул бүләкләнде Туапсе дигән шәһәргә, Кара диңгез буена Мечта исемле санаторийга путевка белән. Бу көнне балалар арасында битараф калучылар булмады. Күзләрендә шатлык, күңелләрендә яңалыкка ынтылу теләге. Салават күпере фестивалінің ишираттағысы киләсе елның апрель айына планлаштырыла. Оренбург өлкәсеннән Фирүзә Абсәләмова, татарлар. 26 апрель халқыбызның бүйек шағыры Туқай туған күн. Ол қалдырған мирас мәңгілік. Аның білән аралашқан кішілер де мұны дәлелдей. Тарихи кадр сәхифәсі бүгін өзге. Анда Туқайға бәйлі хатирәләре білән танылған актриса Сәхип Жамал Ғиззатуллина Волжская ортақлаша. Шибеткеш үйгә кайтып барганда, минем артымнан бер төркем бер 3-4 татар киләләр. Дөнья каһәр сүзләре сөйләп, хурлык сүзләре сөйләп. Мин бик хурландым, бик курыктым, чабам, шулай чаба торгач, намырга кайтып җитәм. Ну, җиткәннең соңында инде мин керәм дә тизрәк Швейцарга әйтәм. Менә шушылай, шушылай дим, ул торып чыгып, аларны тиргәп җибәрде. Мин керәм намырга, керәм дә чишенеп тә бетмим, ятып җылыйм. Шул жылаған қияпетті мен таң атқанша қадар жықлы алмайынша жылап жаттым. Ертегісін Туқай келіп тұрам. Нәрсесінің қияпы біз жоқ. Ну, мен сөйләп берем. Туқай бірде жәшіме отыра. Жұмнан соң бұл кісесінден қияға сықыранда шала да нәрседі шыпыртқына яза Туқай. Сүй ғұмірні, сүй халықны, сүй халықның дүниясын. Біз өлер біз белгілі. Тик үкініште қалмасын дей. Аннан соң тағын. Нәрсе язалып. Да, таптасыннар, хорласыннар, тик жаным хорланмасын. Шегірләрі біләңгіл қуандыра еді. Тұқай шекілік ши ел дүниеде. Сөйләшмедір еку. Но бір сөзі де алтын яным. Қой вақытта мен әбіз артистлар білән, шул қайдар зор қойғыда отырадыр ел. Ош, ашарға йоқ. Ақша йоқ. Алырдай кіші йоқ, қаласындан алып бітірген, сата сәйбірін сатып бітірген. Сонда келіп кіреді рейді ол, нәрсесінің шәмі сүнген. Не де болса бір нәрсе бір шевар айтып, бізіні жуатып, бүтіндей настроение бізіні әшедірей.
рух просто мне и пиберганен да лучше итадри. Рух обзна кутерадри. Шун нан таван кутерлип китадри и шлеп кошлеп. Дунтасон, если не барсон, дунтасон. Вот шун умлеешь эдак без. Бүгінгі әмінашылар, құрметлі тамашашылар, тамыры юқ, ябыштырған жері, ялғауы юқ, жиі юқ аның, кішілеріні бөліп бұла, бөліп қара халықның жанын. Сау болыңыз.